Бүгінгі секінде басуларда егенче ела, һәм дә инде менә техникалар кайткан җиргә, аны инде төзекләндерергә кирәге юк. Монда безнең бөтен җиһазларда монда яза эленгән, кирәк булмый. Бу Ширмешән районының Иске Кади авылында 80нче елларда төзелгән биналар. Анда авыл хуҗалыгы техникасы саклана торган гараж, аларны төзәтә торган остаханә булган. Быелга кадәр гыйнварда биналарны Раул Галләмов дигән кеше сатып алганлыгы ачыкланды ди халык. Ул ишекләргә йозак элә. Бер кисәгә дә туры килми, ни өчен бүген бигрәк тә уборка вакыты бара. Шул хәтле хәзер инде икмәкләр җыйып алырга кирәк. Мастерская кирәк булмый, сваркага кирәк булмый, тимерчелеккә кирәк булмый, станокка кирәк булмый. Фермерның анда күпме инструментлары, күпме җиһазлары. Иске Кади халкы аптырашта, ашлык җыелмыйча, басулар шешелмичә калса, терлек тоту авыр була диләр. Икенче яктан, ничек инде авыл халкы үз көче белән төзгән биналарны сатып була диләр. Ноябрь айында бәйләгән бияли белән аларны штукатур иттеләр. Штукатур сылау. Ялан кул, салкында. Менә шул төзегән гаражларны хәзер кемдер бер нинди колхозда авылда катнашып булмаган кешеләр оформить итеп үзенеке тап куйганнар. Ким аларга рөхсәт биргән? Гомуми җыелыш карары белән карарга шундай бер. Бит основной средство булып тора колхозның бөтен байлыгы бит ул. Безнең әтияне дә төзеде аны. Безнең әти тирән чыгырда эшләде ул. Тирән чыгырда төзеләр. Бу җирдә тукта, үзебез дә эшләдек бу анда. Ул безнеке бит инде, аны кеше килеп алырга может инде. Гаражны кулланабыз, мин үзем токарда, үзем кузнецта да эшлим, үзем бөтенесен миңа үземә дә кирәк, и халык өчен дә кирәк. Әллә кая йөрмиләр, шунда эшлиләр. Озак еллар гараж һәм амбарлар Тукай исемендәге хуҗалык карамагында булган. Аннан оешмалар алышына 2019 елдан ачкычлар фермер Салават Камалов кулына күчә. Күпчелек әйберләр җиһазлары без алар барсына таптык, куйдык, урнаштырдык. Барсында бөтен Тукай пасына бөтен агрегатлар монда мингездик. Бөтен запчастлар барсында складларның башларында шифрлары аларны ремонтладык. 19-да ясадык. 20-нче елда без аның коридорларын полностью суга торган җирләр барсында ремонтладык. Килделәр, или 10 миллион ала гиделәр, или җирләр измирдә без дә амарларын сатабыз диләр. Безнең җирләрне бирәсебез килми, үзебез шунда эшлисе килә. Йозак илгәнче гараждан техниканың бер өлешен чыгарып өлгергәннәр. Агрегатлар шунда калган. Урып җыю вакытында басуларны урырунга, шуннан җайланмаларны чыгару җаен эзләргә туры килә диләр. Улар да яңа хуҗа авыл советына егрыеннан белешмә кәгазе тапшырган. Аны халык җыенында күрсәттеләр. Тынычлап кына фермер Салаватта эшли алмый, анарга да ирек бирмиләр. Даже хәзерге вакытта ябык амбарлар, трактор парклары. Ул выписканы аны авыл советы ала. Менә ул аны документы. Сатып алган кешесе коясын монда, юк бит ул. Сатып алган кешесенә мин аның бүген жылтыраткан да идем. Ул килмим диде, вакытым юк диде. Хәзер менә халык әйтә бит, халык сөйли. Имеш рәдис белән алар икәү сатканнар. Менә рәдис монда, кая ул кеше? Ник ул яңгала бери бөтен халыкка Икесен кара-карашы утыртып, хәзер сүләттерергә кирәк. Рәдис Камалов бу биналарның тарихын сөйләде. Сүз 2006 еллар турында бара. Безнең колхозга, теге бөтен колхозларны массовый банкротствога җибәрделәр. Менә шул вакытта мин аны саклап калып, основной актив белән кертмичә, основной массовый банкротствога кертмичә, үз зданияларны бескозный итеп кырыйда саклап калды. Но алар бер кая учетта түгел. Ул бер качанда ул зданиялар, сооружениялар ишетеп калды. Бер качанда баланста тормады тик булып. Аны бер качанда бер кем дә оформлять итә. Потому что ул зданиялар юк, баланста юк алар. Белгенлеккә төшкән хуҗалыкны ул вакытта аякка бастыру өчен кредит алырга туры килде ди ул. Кредитны каплау өчен хәзерге хуҗа Раул Галләмовтан бурычка акча алып торган була 7 миллион сум. Ул суммага лизингка техника сатып алалар. Күп миллионга техника каткан, алар бөтенсе лизинговый. Алар кредит, алар ул дәүләтнеке. Аны түләй алмыйсың ки, тиздән алып китә, шулай булды да. Моны ант итеп әйтәм, бүгенге секендә ул җәмгысе 7 миллион кредит, ул прикупланды. Без аларга бурычны каплау шарты белән 2018 елның уңышы бирдек. 4 миллион, моны үзем да булсын диyor. 4 миллион ярым акча бирдек. Сана барыгыз. Профилакторны алды, эштон комбайны 21 миллион акча бирде. Ул мине толык шуның өчен здание сооружение алдым дип. Хуҗасыз кырылманы ничек итеп рәсмиләштергәннәр соң? Сату алу килешүендә кемнең имзасы тора? Без Раул Галләмовның шәхси телефонына шалтыраттык. Тик ул җавап бирмәде, кабат шалтыратмады. Хәзер авыл халкы прокуратурага мөрәҗәгать иткән. Ширмешән районы прокуратурасына Иске Кади авылы халкыннан коллектив гариза килде. Алар элеккеге колхоз объектларының физик затлар тарафыннан рәсмиләштерелүе законлымы икәнен ачыклауны сорый.
Хәзерге вакытта әлеге факт буенча Эчке эшләр министрлыгының Ширмешән районы бүлегендә процессуаль тикшерү бара. Район прокуратурасы аны контрольдә тота. Біз районның милек һәм җир мөнәсәбәтләре палатасына мөрәҗәгать иттек. Һәм җитәкче Наталья Севастьянова аралашасы итмәде. Палата җитәкчесе исеменә рәсми хат яздык. Тик сюжет эфирга чыккан вакытка җавап булмады. Райондагы очрашуда җитәкчелектән яңгыраган бердән-бер фикер: идет работа по установке. Законно ли совершена сделка? Процессуального решения на сегодняшний день еще нет. Вот это единственное, что могу вам пока сказать. Ул арада яңа хуҗа биналарның берсен сүтеп алып киткән инде. Анда печән, салам һәм уңышның берилешен саклый торган булганнар. Гаражлар янында бер склад бар иде. Яхшы склад. Шушы складны шушы малай килеп, сүтеп металлын алып китте. Безнең авыл бит әле кызым үлмәгән бит. Менә күп авыл зур, халык күп, эшчән халык. Алай килеп мәсхәр итеп бер авылны. Менә шунарга бик йөрәгәрне. Әлегә җыеп алырга өлгергән уңышны янәшәдәге Яктытау авылында саклыйлар. Өметне эзмиләр. Полиция тикшерүе нинди нәтиҗә бирер? Без бу вакыйганы күзәтеп барачакбыз. Шулай ук вакыйгада катнашучы якларның фикерләрен тыңларга һәм эфирда яңгыратырга әзер. Ширмешән районыннан Рания Абдрахманова, Сиринә Васильева, Алмаз Зыятдинов, Яңа гасыр каналы.